Чираттагы котлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Кирюшкино авылында туып үскән якташыбыз Ибрагимов Мансур Махмут улы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Фәния. Кызы Эльнара, улы Илнур. Әнисе Руфия Мукаддасовна, әтисе Махмут Султанович. Кайнатасы Шәүкәт Исхакович, кайнанасы Алсу Софиулловна Кузяевлар. Сызрын шәһәреннән Мухаммедовлар гаиләсе. Апасы Гөлназ, җизнәсе Радик, балалары Юлия һәм Артур. Апасы Римма, тормыш иптәше Айдар, балалары Азалия һәм Альмира. Новоспасск бистәсеннән Кузяевлар гаиләсе. Шуринов Әнис, тормыш иптәше Гөлшат, балалары Мәрьям һәм Кәрим котлыйлар. Әлеге теләкләргә барча туганнары да бик теләп кушылалар. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп яшәп киләбез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Күрше авыл егете буларак мин сиңа бер күрүдән үк гашыйк булдым, Мансур. Синең мин җитди, җаваплы булуыңны яратам, алтыным. Бүген бәйрәмеңдә әти-әнигә дә шундый акыллы, булдыклы уллары өчен рәхмәт укыйм, кадерлем. Яратканым, һавадан йолдыз, алтын таулар бүләк итәлмәм сиңа. Сине бәхетле итә алсам, бары шул җитә миңа. Яхшы ата да син, яхшы ир дә, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Синнән күчкән яктылыктан нур сибелә тирә-юньгә. Кайгы-хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә-бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын. Онытма син, авыр минутларда сине аңлар кеше, мин барын. Иң дә әйбәт булган әтикаебыз, кадерле улыбыз, булдыклы, эш сөючән яраткан киявебез, сөекле абыебыз, җизни һәм энебез. Сине чын күңелдән бүгенге матур туган көнең белән котлыйбыз. Фәниянең сүзләрен дәвам итеп, үз теләкләребезне дә ирештерәбез. Син бу дөньяга килүең белән бар җиһанны шатландыргансыңдыр. Шын мәгънәсендә олы хәрефтән лаеклы шәхес булып матур гомер кичерәсең. Син йөзебезгә кызыллык китермәгән балабыз, ярата һәм яраттыра белә торган тормыш иптәше. Бар җаныңны кызганмыйча, төн йокыларын йокламыйча үткәргән газиз ата. Һәр вакыт ярдәмгә ашыккан кадерле киявебез, чын күңелдән шатлана белә торган сөекле туган да була аласың. Якыныбыз, сиңа безнең рәхмәтләребез әйтеп бетергесез. Теләгебез бәйрәмеңдә Фәнияң белән 100 яшькә кадәр пар канат кагып, безнең бәхеткә яшәгез әле. Балалар кайгысы күрергә язмасын. Алар сезгә бары сөенеш кенә китереп торсын, якыныбыз. Бәхетле бул, без барыбыз да сине бик нык яратабыз. Якыннарның иң якыны, кадерле кеше безнең. Әйтәсебез килә бүген иң җылыларын сезнең. Матур бәйрәм, туган көн ул, каршылыйсың син аны. Аяз булсын күңел күгең, якты бәйрәмең таңы. Олы хөрмәткә күмәбез, рәхмәтләр бары укып. Гомерләрнең тәхетенә утыр әле син узып. Бәхеткәең ташып торсын, аксын саулык чишмәсе. Синдәй гүзәл кеше бүтән язмагандыр күрәсе. Кадерле Мансур Махмутович, якыннарыгызның бар теләкләрен чын күңелдән сезнең бәйрәмгә дип матур җырга төреп юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, музыкаль бүләкне кабул итегез. Кайтты кабат күлебезнең акышлары, ишетелә канат каккан тавышлары. Безне дә шул аккышларга тиң иттереп, гомерләрнең салмак узып барышлары.
Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелден сиңа жаным рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелден сиңа жаным рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Ул акышлар ялгыз гына канат какмас. Ялгызына таңнары да матур атмас. Телим сиңа гомерләрнең озыннарын, син бит җирдә берәү генә кабатланмас. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа жаным рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Гомер юлы сөю белән үрелгәндә, язлар гына булар шак күңелләрдә. Җирдә һәркем йөрәгендә сөю йөртсен, насыйп булсын яратырга һәркемгә дә. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа жаным рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Үкенмимен синле узган юлларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа жаным рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа.